الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Бөтен дөньяларны, бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, үзенең киң рәхмәте белән тәрбияләп, ризыкландырып, нигъмәтләндереп торучы һәм бөтен дөньядагы сынауларны җибәреп торучы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешсә иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә Коръәндә адәм балаларына мөрәҗәгать итеп, җәмәгать: "Гаса ан такраһу шәйән ва һуа хайрул лакум. Ва аса ан тухиббу шәйән ва һуа шаррул лакум. Валлаһу я'ламу ва антум ла та'ламун." Бу аят, җәмәгать, Бакара сүрәсенең 216 аяты. Әйдәгез әле, җәмәгать, бу аят турында уйланыйк, бу аятның мәгънәсен аңларга тырышыйк. Аллаһ Тәгалә әйтә, сез ди кайбер нәрсәләрне яратмассыз, күңелегезгә бармас. Кайбер нәрсәләр сезнең өчен ошамас, ошап бетмәс. Күңелегезгә бармас. Чиркана торган булырсыз, ди. Ник алай булды инде бу? Нишләп алай килеп чыкты инде бу? Дип әйтерсез, ләкин ул сезнең өчен ди яхшы булыр ди. Ва хуа хайрул лакум. Җәмәгать, игътибар итәргә кирәк. Ва хуа хайрул лакум. Бу сезнең өчен хәерледер ди. Сезгә ошамый, ләкин хәерле. Ва аса ан тухиббу шәйән ва хуа шаррул лакум. Ә менә шундый эшләр бар, сез аларны яратасыз. Сез аларны яратасыз, яратып эшлисез, яратасыз, булуын телисез ди. Ва хуа шаррул лакум. Ә ул сезнең өчен начар ди. Ә ул сезнең өчен начар булып куюы мөмкин ди. Гаса. Як ул булып куюы мөмкин шушылай, ягъни начар булып куюы мөмкин сезнең өчен. Без аның булуын телибез. Ләкин Аллаһ Тәгаләне теләми. Чөнки ул белә. Бу аятның ахыры ничек бетә? Валлаһу я'ламу ва антум ла та'ламун. Аллаһ Тәгалә белүче, ләкин сез белмисез ди. Шуңа күрә без Аллаһ Тәгаләгә тапшырырга тиешлебез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Гаҗәбән ли әмрил муъмин." Муъмин кешенең ди бөтен эше гаҗәп, искиткеч, ягъни бер яктан да аны гаепләп булмый муъминне. Ва ин асабатху саррау шакара факана хайран лаху. Әгәр дә анарга бер шатлык, сөенечле берәр нәрсә булса, ди, килсә ди, шатлык килсә анарга. Шакара, шөкер итә ди Аллаһ Тәгаләгә. Аллаһ Тәгаләгә шөкер итә һәм моның өчен анарга савап ди. Ва ин асабатху ад-даррау сабара факана хайран ла. Әгәр дә анарга берәр авырлык килсә ди, берәр авырлык килә, төрле авыр, төрле сынаулар килергә мөмкин, төрле авырлык. Чир булсын, янгын булсын, Алла сакласын. Берәрсе үлеп китү булсын, яки авария булсын, нәрсә дә булсын. Моның өчен ул сабыр итә ди. Ничек сабыр итә? Сабыр итү ничек була, җәмәгать? Сабыр итсә, Аллаһ Тәгалә бу кешегә әҗерне бирә, сабыр итмәгән кешегә әҗерне бирми. Сабыр итте дә ди, монарга ди, шуның өчен ди әҗере булды ди. Ягъни ничек тә әҗер? Шөкер иткән өчен әҗер, сабыр иткән өчен әҗер. Ә сабыр итү ничек була, җәмәгать? Пәйгамбәребез әйтте саллаллаһу алейхи ва саллям: "Ас-сабру гинда садматил ула." Сабырлык ди, ул шул вакытта иң менә кайгылы хәбәрне яки авырлык килеп җиткән килгән вакытта, нәкъ менә килгән моментында ул кеше сабыр итә торган булса, ул кешегә сабыр итүнең әҗере бирелә. Аннары берәр сәгать узгач, берәр атна узгач, тынычлангач, ул сабыр итүгә керми. Менә нәкъ менә шушы авыр хәбәрне ишеткән вакытта, кайгы килгән вакытта, сынаулар килгән вакытта инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗиун дип Аллаһ Тәгаләне искә алсаң, без Аллаһ Тәгаләнеке һәм Аллаһ Тәгалә янына кире кайтучыбыз дип әгәр әйтә торган булсаң, ул вакытта җәмәгать бу кешегә сабыр иткән әҗере бирелә. Сабыр итүчеме син, юкмы икәнлегеңне беләсең килсә, җәмәгать, бер мисал, эшләгән вакытыңда чүкеч белән эшләгән вакытыңда бармагыңа суккан вакытта инде җәмәгать менә шул вакытта беленә инде. Менә авырлык килде сиңа. Ягъни бармагыңа каты иттереп суктың, кадакка сугам дип суккан вакытыңда, шул вакытта нәрсәләр әйткән әйткәнеңнән чамалап инде, шушы вакытта нәрсәләр әйткәнеңнән чыгып, сабыр итүчеме син, юкмы, ул вакытта билгеле була. Ягъни Аллаһ Тәгаләне искә аласыңмы син анда, әллә үзегез беләсез, башка нәрсәләрне искә алалармы? Алла сакласын. Шуңа күрә, җәмәгать, бу Аллаһ Тәгаләнең сынавы. Нәрсә өчен килә бу сынаулар менә хәзергесе вакытта безгә? Менә мәсәлән, хәзергесе вакытта тәравих намазларын уку бит инде ярамый. Рамазан аена бер атна вакыт калды, тәравих намазларын укый алмыйбыз мәчеттә җәмәгать булып. Ләкин җәмәгать тәравих намазларын укымагыз дигән кеше юк. Тәравих намазларын өйдә укырга була. Дөрес, мин моны шатланып әйтмим. Шундый күңелем әрнеп әйтә моны. Өйдә укырга була. Сәхабәләр өйдә укыганнар, пәйгамбәребез вакытында саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Ләкин бу сынаулар нәрсә өчен? Кадерен белсеннәр өчен. Элек җәмәгать белән җыелышып укуның кадерен белми идегез, гадәтегезгә кереп беткән иде. Аннан-моннан гына шулай укып кайта идегез. Бәлки озак укыта дип тә әйтә торган булгансыздыр. Бәлки ялкаулана торган булганбыздыр. Аллаһ Тәгалә алды. Вакытлыча гына менә шушы җәмәгать намазларыбызда катнаша алмыйбыз, тәравих намазында. Өйдә укыгыз ди. Өйдә укыган вакытта сыный Аллаһ Тәгалә. Мәчеттә укыган кебек сыный аласызмы? Укый аласызмы үзегезне? Сынап карагыз ди Аллаһ Тәгалә. Ифтарлар үткәрә алмыйбыз җәмәгать булып. Сәбәпләре билгеле. Ләкин җәмәгать өйдә уздыра алабыз ифтарларыбызны гаиләләребез белән. Беркем дә тыймады ифтар уздырудан да, тәравих намазы укудан да, ураза тотудан да беркем дә тыймады. Ураза тот, дога кыл, Коръән укы, садака бир, фитра садакаларын бир. Беркем дә тыймады, ләкин җәмәгать булып укый алмыйбыз. Моның да үзенең бер хикмәте бар, сере бар, җәмәгать. Без моның серен киләсе елга аңлаячакбыз, иншалла. Аллаһ Тәгалә безне уята шушындый сынаулар белән. Минем әйткәнем бар, җәмәгать, әгәр дә кеше каты йоклый торган булса, аны уятыр өчен я чеметәсең, я өстенә су сибәсең салкынны, яки төрткәлисең, типкәлисең дә. Ягъни торгызырга кирәк. Ләкин җәмәгать менә бу сынаулар Аллаһ Тәгаләнең чеметүе, Аллаһ Тәгаләнең безнең өстебезгә әзрәк чиркансыннар өчен, уянсыннар өчен салкын су сипкән шикелле. Без шушыны аңларга тиешлебез. Кадерен белдек микән без әлегә хәтле? Менә сәхабәләр сораганнар, Эй Раббым, ярты ел буе, ярты ел буе сораганнар, Раббым, ал, эй Раббыбыз, безнең безгә Рамазан аеның уразасын җиткер, дип сорый торган булганнар. Җиткер, Раббым, безгә. Шушы уразаларны каршы алырга насыйп ит безгә дип сорасалар, аннары ураза чыкканнан соң тагын ярты ел сораганнар, кабул ит дип. Кабул ит, Раббым, безнең шушы уразаларыбызны дип сораганнар. Бу сынау, җәмәгать. Ләкин менә шушы чеметеп уяткан шикелле Аллаһ Тәгалә безне чеметә хәзер. Ләкин кайбер кеше бит җәмәгать чеметкәч тә уянмый торган була. Нинди кеше икәнлеген сез аны беләсез. Әгәр үлгән булса. Үлгән булса, кешене чеметсәң дә, сулар сипсәң дә, ул кеше уянмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә моның турында: "Валаула из җаахум бәсуна тадаррагу, валакин касат кулубухум". Безнең сынау өчен җибәргән шушы бәла казаларыбыз ди, аларга килгәннән соң ди, күңелләрен йомшарткан булсалар иде ди алар ди. Тәүбәгә килгән булсалар иде, йомшарган булсалар иде ди. Ләкин юк, тәүбәгә килмәделәр, ди, уянмадылар, ди. Мәсәлән, намаз укымый торганнар намазга басмадылар. Ураза тотмый торганнар уразага тотынмадылар. Саран кешеләр садака бирә башламадылар. Харамнарны эшли торганнар харамнан туктамадылар. Аллаһ кушканнарны үти башламадылар, ягъни якынаймадылар Аллаһ Тәгаләгә. Вәләкин касат кулубухум ди Аллаһ Тәгалә. Аларның ди калебләре ди катты ди. Касат кулубухум. Касат дигән сүз кату, ягъни таш каткан шикелле йөрәк ката. Аның киресе йомшару, ә ул йомшарырга тиеш. Шушы сынаулар килгән вакытта, гомумән, Аллаһ Тәгаләнең сүзен ишеткәч, кешенең калебе йомшарырга тиеш. Вәләкин касат кулубухум ва зәйяна лахумуш шайтану ма кану ягъмалун. Һәм ди, җәмәгать, игътибар итик бу аятның ахырына. Алар ди, алар. Алар шушы кылган гамәлләрен ди, шушы харамнарны эшләгән вакытларында ди, Аллаһ кушканнарны үтәмәгән вакытларында алар хәтта аның гөнаһ икәнлеген дә белеп, куркып, гөнаһ икәнлеген белеп эшләмәделәр, ә бәлки алар ди шушы эшләгән эшләрен эшләгән вакытта шайтан аларның эшләрен матурайтты ди. Ягъни нинди гөнаһысы бар моның, дип әйттеләр. Моның гөнаһысы юк, күңелең чиста булсын, күңелең изгелектә булсын дип әйттеләр ди. Шуңа күрә җәмәгать без онарга тиешлебез. Аллаһ Тәгалә безгә шушы сынауларны җибәрә уятыр өчен. Уяныйк, җәмәгать, уяныйк. Бу сынау юкка гына түгел. Аллаһ Тәгалә тагы бер кат әйтәм, "Вәләүлә из җаәһум бәсуна тадаррагу". Шушы сынаулар килгәннән соң йомшарсын, йомшарсыннар иде ди. Ник йомшармадылар? Ник күңелләре йомшармады аларның? Ник тәүбәгә килмәделәр ди. Вәләкин Аллаһ Тәгалә әйтә сәбәбен. Вәләкин касат кулубухум, калебләре катты ди. Җәмәгать, шуның өчен инде бу безнең уразабыз, быелгы Рамазан аебыз, ихтимал инде, әлбәттә инде үзгәреп китмәсә, ләкин үзгәреп китәр дип уйламыйм, хәлләребез мәчеткә җыелыша алырбыз дип уйламыйм, ифтар мәҗлесләрендә дә катнаша алырбыз дип шушылай җәмәгать белән алай уйламыйм. Ул инде билгеле җәмәгать. Бу сынау. Ләкин моның хәерле яклары бар. Хәерле яклары бар. Хәерле ягын тора бара күрәчәкбез. Чөнки Аллаһ Тәгалә шушылай дип әйтте, мин аны шулай башладым. Бакара сүрәсенең 216 аяты. Гаса ан такраху шәйән ва хуа хайрул лакум. Сез кайбер әйберләрне уйларсыз начар диеп, ләкин ул сезнең өчен хәерле булыр. Сез кайбер әйберләрне теләрсез, яратырсыз бик каты, ләкин ул сезнең өчен ди начар булыр ди. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә белә, ә сез белмисез ди. Мисаллар да бар дөньяда. Юл кырыена чыгып бастың, кул күтәрәсең, туктамыйлар. Туктамыйлар. Бер машина узып китте, икенче машина узып китте. Ачуың килә, буш киттеләр, туктамадылар дисең. Ник туктамыйлар инде? Рәнҗисең, бәлки ачуланырга да, каргарга да мөмкинсең, Алла сакласын, кирәкми. Бер вакытны шушылай туктамаган машина өчен берсе ачулана. Аннары чираты җиткәч инде, Алладан вакыт җиткәч, ул автобусга утыра һәм машинада барган вакытында күрә, анарга туктамаган машиналар авариягә очраган. Ягъни Аллаһ Тәгалә белә сиңа нәрсә хәерле икәнлеген. Шуңа күрә бөтенесен дә Аллаһ Тәгаләнең сынавы иттереп кабул итәргә кирәк. Ләкин, әлбәттә, без монарга шатланмыйбыз. Ләкин моның хәерле ягын карарга кирәк. Бер кеше самолетның самолетка рейска соңга кала. Чемодан, чемоданнарын да тутырган, әйберләрен әзерләгән, ләкин ятып алыйм әле дип ятса, йокыга китә, рейска күп калмаган, тиз генә машинага утырып аэропортка чыгып китә. Аэропортка барып җитсә, инде самолет күтәрелгән, соңга калган. Бик каты кайгыра инде, бик каты кайгыра. Ләкин бераздан кайгысы шатлыкка әверелә. Ягъни шатлык дип инде ул шушы аның өчен шатланмый, ләкин үзе өчен шатлана. Самолет катастрофага очрап, самолет төшә һәм шартлый. Менә Аллаһ Тәгалә белә, нәрсәнең хәерле икәнлеген. Бәлки бу җәмәгать шушылай иттереп хәерледер безнең өчен, хәерледер. Хәерледер генә түгел, хәерле, чөнки без моның җәмәгать Рамазан аендагы җыелышып тәравих намазлары укуларыбызны һәм шушы ифтарда катнаша алуларыбызны, шушында Коръән укуларыбызны без җәмәгать сагынып, аны шат сагынып искә алачакбыз һәм шушының кадерен белергә, бәяләргә өйрәнә башлаячакбыз, иншалла. Тагын бер кыйсса китермәкче булам, җәмәгать. Бу кыйсса ул Коръәндә дә түгел, ул пәйгамбәребез сөйләгән хәдистә түгел, сәхабәләр сөйләгән хәдистә түгел, ләкин җәмәгать ул бик гыйбрәтле кыйсса. Бер патша була һәм аның патшаның вәзире була. Шушы вәзир нәрсә генә булса да гел хәерлегә булсын иншалла дип әйтә торган булган. Бик тәкъва вәзир, ягъни вәзир инде ул министр. Ул хәзергесе вакытта да бар министрлар. Патша һәм аның вәзире. Нәрсә генә булса да гел хәерлегә булсын дип әйтә торган булган. Хәерле ягы бар, иншалла. Ләгалләһу хәер. Бәлки ул хәерле булыр дип әйтә торган булган. Бер, бер заманны патша кулына ниндер җимеш алып торган вакытта бармагын кисә, бармагы бик каты киселә, һәм аны инде бәйлиләр, бик каты кан ага, һәм вәзире әйтә, Эй, падишаһым, кайгырмагыз, хәерлегә булыр, дип әйтә. Ләкин инде моңа хәтле аның хәерлегә булыр дигән сүзен ишеткән патша бу юлы күтәрә алмый, бик каты ачуы килә. Җәмәгать, чыннан да шушылай бит инде, авырта, бөтен җирдә кан, бармагы киселгән. Солдатларны чакырта да арестовать иттерә һәм төрмәгә ыргытыгыз, ди. Вәзир төрмәгә эләгә. Төрмәгә ябарга, ябылырга барган вакытта, хәерлегә булыр, иншалла, ди вәзир әйтә. Төрмәгә бара, хәерлегә булыр, ди. Патша бит инде бармагын бәйләп куялар. Патшалар ауга йөрергә яраталар, ауга чыгып китәләр. Үзенең солдатлары белән. Ауда йөргән вакытта бу патша адашып китә урманда һәм аны ниндидер кыргый халыклар яки сыннарга табынучылар, ягъни мәҗүсиләр, язычниклар, сыннарга гыйбадәт кылучылар тотып алып китәләр моны. Һәм үзләренең сыннарына корбан итәргә әзерлиләр. Җәмәгать, күз алдына китерегез патшаны. Патшаны яткырып куялар хәзер. Һәм үзләренең сыннары өчен жертвоприношение пычакны алалар, үтерергә җыеналар. Һәм кабилә башлыгы, племя, кабилә башлыгы килә дә карый, корбан нинди? Карый, моның бармагы киселгән. Һәм әйтә, бу безнең иләһебезгә мондый корбан бармый, мондый корбан бармый. Моны җибәрегез. Безнең иләһебез моны кабул итмәячәк, чөнки бу моның җитешсезлеге бар. Бармагы кисек дип җибәрәләр. Бу йөгерә-йөгерә инде урманнан чыгып өенә кайтса, сарайга кайтса, шунда ук вәзирен чакырып чыгара һәм әйтә, син каян белдең, ди, минем, ди, шушылай бармак киселүемнең хәерле булганын, ди. Аллаһ Тәгалә белмичә эшләми, ди, хәерле, ди. Менә шушы җәмәгать бармагы киселү аркасында Аллаһ Тәгалә аны үлемнән коткара. Без белмибез, җәмәгать, белмибез нәрсәнең хәерле икәнлеген. Эй, падишаһым, ди, минем дә бит төрмәгә утыруым, ди, хәерле булды, дип әйтә вәзир шушы вакытта. Ничек инде хәерле булды? Әгәр син мине төрмәгә утыртмаган булсаң, ди, патшам, ди. Син мине үзең белән ауга алып чыккан булыр идең, ди. Һәм без, ди, мин синнән аерылмыйча йөрим, ди, икебезне дә тотып алган булырлар иде. Һәм мине тотып корбан иткән булырлар иде, ди. Чөнки минем бармагым киселмәгән, бөтен җирем исән-сау. Мин дә, ди, төрмәгә ябылып, минем төрмәгә ябылуым хәерле булды, ди. Җәмәгать, шуңа күрә кабаттан әйтәм, әлбәттә, бу сүзләрне сөйләгән вакытта Минем дә күңелем әрни, без быел гадәттәгечә Рамазан аен мәчеттә каршы ала алмавыбызга. Ләкин моның хәерле ягы бар. Хәерле ягы бар, иншаллаһ. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә шушы гыйбрәтләрдән, шушы сынаулардан гыйбрәт алып, Иманнарыбызны куәтләп, изге гамәлләрне тагын да күбрәк ихласлык белән кылып яшәүләрне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде. Аллаһ Тәгалә илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар насыйп итсә иде. Бәла-казалардан, кайгы-хәсрәтләрдән, хәвеф-хәтәрләрдән сакласа иде. Шушы куркыныч чирләрне безнең җирлекләребезгә җибәрмәгән хәлебез, хәлендә, имин хәлебездә Аллаһ Тәгаләгә ихлас рәвештә гыйбадәт кылып яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзе насыйп кылса иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.